Думый, Апас якташлар җәмгыяте җитәкчесе Марат Абдулхаевич. Аңа сүзне бирик әле. Хәерле көн, хөрмәтле якташларыбыз, чынлап та якташлар. Мин үзем Шәмәк авылыннан, сездән монда ерак түгел, якын гына авылдан. Исемем Марат, әйтеп уздылар инде. Может, кемдә булса әтине беләләрдер. Габделхәй Нуриев ул Кызылтада да заманында эшләп йөргән, теге сугыштан соң. Вот, может, белүче булса, инде ул яшьтәге апаларга әйтәм. Ә үзем хәзер инде Казанда, Мәскәүдә, менә шул ике арада эшләп йөрибез. Вот, мин инде монда кайттым бик теләп. Беренчедән, сезне күрәсем килде. Менә может быть, теге үземнең оятыма каршы, мин музейда беренче тапкыр гына, вот, күрше авылдан булсам да, Вот, Әлфия апа, әрләргә может, минем шикеллеләрне. Вот әле моны күреп күргән юк идем. Менә Әлфия апа сезнең ярдәм белән, сезнең чакыру белән бүген бик шатланып кайттым. Мин бүген әле Мәскәүдән генә кайттым. Вот, Мәскәүдән кайтып, Казанда эшләрне эшләп, менә монда гына өлгердек, Аллага шөкер. Беренчедән, барыгызны да менә Тутай авылы халкын котлыйм. Менә шундый матур музеегыз булу белән. Шундый сездә, Әлфия, сездән булган Сара апа белән, Сара апа Садыйкова ул бит инде шушы авылдан, без аның белән кечкенәдән бирле горурланабыз. Ул әле без кечкенә үскәндә инде олы күренекле апа, композитор иде. Шуның өчен без аны һәрбер җирдә әйтәбез, без менә Апастан, без менә Сара апа Садыйкова туган авылының күрше авылыннан дип шулай әйтә торган идек. Менә Сезне котлыйм. Менә Сара апа белән шундый матур музей, менә музейга да инде 30 ел булган икән. Вот, бик матур музей. Әлфия апа, сезгә бик зур рәхмәт. Сез инде менә яшь кызлар шикелле, аның сез кызы бит инде, чынлап та, яшь кызлар шикелле гел менә кайтып, китеп, борчылып, вот, шушы музейны шушындый хәлдә булуына сезнең дә өлешегез бик зур. Бик зур рәхмәт менә җирле идарәгә, авыл советына, район администрациясенә үзенең может быть теге тиеш сез теләгәнчә может килеп җитеп тә бетмидер, но алар да бик каты тырышалар менә шушындый музейның булуына. Инде нәрсә әйтәсе килә, Әлфия апа, сезгә тагын бер зур рәхмәт. Сез инде Сара апаны чынлап та бик үзегезнең әниегез буларак Та дип инде уйлыйм, беренче очетта, аннан соң инде безнең өчен инде ул бөек шәхес, композитор. Вот сез аны шулай күтәрәсез, аны оныттырмыйсыз беребезгә дә, яшьләргә дә. Вот бүген бит инде теге яшерен батырын түгел, Ленин бабайның да кем икәнен белмәгән яшьләр бик күп. Чөнки ул турыда укымыйлар да, ул турыда сөйләмиләр дә. Ә менә сез Сара апаның бүген кем икәнен әле менә яшь буынга да дәвам итеп танытып калдырасыз. Менә бу сезнең зур көчегез. Сезгә бик зур рәхмәт. Моның өчен вот шы күп сөйләгән вакытыгызны алмыйм. Мин кайттым чиста менә бик теләп күрергә, сезне котларга. Сара апа, менә мин якташлар җәмгыяте монда теге президент дип язалар инде. Президент бер генә була, но якташлар җәмгыяте җитәкчесе буларак сезгә алып кайттым якташлар исеменнән шундый бик матур рәхмәт хаты. Аны укып узам. Хөрмәтле Айдар Әлфия Газиз кызы, татар классик балетына нигез салучыларның берсе булуыгыз, күренекле татар композиторы Сара Садыйкова иҗаты армый-талмый пропагандалавыгыз өчен, аның исемен мәңгеләштерү һәм халыкка тарату эше белән шөгыльләнүегез, татар мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклауга керткән чиксез хезмәтегез өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бөтен Апас халкы исеменнән, бөтен якташлар исеменнән. Сезнең уңышларыгыз, уңыш үзләре яулавыгыз, үз ул һичшиксез күп еллык фидакарь хезмәтегез һәм үзегез барлык сәләт күңел биреп эшләү нәтиҗәсе. Сезгә нык сәламәтлек, иҗади күңел күренкелеге һәм гаилә бәхете телибез. Татар сәнгатенә карата булган мәхәббәтегез сезгә бетмәс көч, Ышаныч һәм яңа үрләү яулау өчен илһам алып килсен. Менә сезгә бу рәхмәт хатын тапшырасы килә менә бөтен. Менә нинди кечкенә кенә менә күчтәнәчләр бар, Әлфия апа. Әлфия апа. Әлфия апа кечкенә кечкенә кенә күчтәнәчләр бар, авыр. Ансында онытып калдырмагыз. Вот. Менә Бу тортны алып кайттым, менә шундый матур эшләр беткәчтен, Әлфия апа, кызларны, егетләрне сыйларсыз. Вот, булса сезгә. Әйе, әйе, сезгә. Тагын бер әйтәсе килә, Әлфия апа, сез инде оештыручы, бик тырыш кеше, но алай да сезнең бик күп ярдәмчеләрегез. Сезне бик тыңлыйлар, күренекле безнең менә шәхесләребез дип әйтергә була инде, яшь булса да, артистларыбыз, җырчыларыбыз, менә алар бер сездән калмыйлар. Сез әйтсәгез Чаллыга дип Чаллыга китеп баралар. Бүген Чаллыга ди ул, иртәгә әйтергә может Чувашиягә дип, дөньяның икенче чатына, анда да ияреп китәләр алар, аппаратыннан калмыйлар. Шуңа күрә бу инде ничек дип аңлатырга белмим, нинди сезнең сәләтегез бардыр, магнит кешегез. Менә аларга да бик зур рәхмәт һәм менә сезне әйтик, сезне яклап, Сезне саклап, сезне күтәреп, сезнең белән бергә Сара апа Садыйкованың җырларын җырлап, вот, аларны хөрмәт итеп менә йөргән безнең артист кызларыбызга, егетләребезгә, алар күп булса да, мин алар һәрберсен алып кайттым безнең Апас Яктырту җәмгыятеннән яңа гына чыккан китабын, ул Апас районы, аны таратырсыз аннан, хәзер инде вакытны аның белән югалтмыйбыз, бирәбез. Но менә шуларның берсе арасыннан мин алып кайттым, инде татар як Апас якташлар җәмгыяте генә түгел бит инде хәзер менә сезнең булышлык белән булдым дәүләт депутаты, әйе, Мәскәүдә. Менә мин алып кайттым Мәскәүдән шундый, бу инде рус телендә, благодарственное письмо, Мәскәү шайлар. Татардан түгел, шуңа күрә мин моны тапшырасы килә Рөстәм Асаевка. Менә ул монда булса, Монда, монда. Мондамы? Әй, Рөстәм, килә менә монда. Рөстәм, Рөстәм. Менә бу Рөстәм Нәҗип улы Асаев, барыгыз да беләсез, ул инде аны әйтергә була безнең күрше авылдан, Шәмәр авылыннан дип тә. Ул безнең бик якын хөрмәтле дустыбыз, гаилә дустыбыз да. Но бу хат аның дус булган өчен түгел, аның талантын яратып, аның җырларын яратып, менә тамашачылар исеменнән, менә үземнең исемемнән, вот шәмәтлеләр, апаслылар исеменнән шушы хатны тапшырасы килә. Менә бу народному артисту, аны котлыйк әле бергә кул чабып, бу Инде президентыбызның Кул куйган указы бар. Инде хәзер менә күптән халык артисты булса да, инде хәзер законный булды. Документлы халык артисты булды. Менә безнең народному артисту Республики Татарстан и заслуженному артисту Республики Башкортостан Асаеву Рустаму Азитовичу за эффективный, многолетний, добросовестный труд, высокое профессиональное мастерство, заслуги, достижения в сфере культуры, искусства, сохранения, популяризации национальных традиций и ценностей. С уважением, депутат. Бүтән вакытыгызны алмыйм. Һәрберегезгә телим саулык, сәламәтлек. Килүегез өчен бик зур рәхмәт. Менә гел менә бүгенге шикелле йөзегездән елмаю китмәсен, исән-сау булыгыз, авырмагыз. Гел менә шулай Сара апаны онытмыйча, Әлфия апаны онытмыйча, мөмкин булганча, хәлегездән килгәнчә менә шул музейны саклап, аны тотарга кирәк. Бу барыбызның да, әйтик, бурычы. Без шатланыр, без шатланабыз да, без горурланабыз да, безнең менә Сара апа Апас районыннан, менә шул Тутай авылыннан, безнең күрше авылда туган өчен. Вот, аның инде урыны җәннәттә булсын, Алла безне оҗмахта, җәннәттәдер дип уйлыйбыз. Ә сезгә сәламәтлек телибез. Исән-сау булыгыз. Тагын шулай матур чараларда күрешергә насыйп булсын.